Дуслар, сіз бізден сұраған едіңіз, тотарлар куас ішкеннерме, ішсәләр ничек ясаганнар дип. Менә без Казан арты авылларында шактый гына сораштырулар үткәрдек һәм анда таптык бик гади генә ясала торган куас рецепты. Моның өчен алабыз арыш ипи һәм аны менә шушылай кисәкләргә турап духовкада киптереп алабыз. Куас өчен киптерелгән арыш ипиеннән тышкары безгә яңадан кирәк булачак менә йөзем һәм тәминчә шикәр комы. Дуслар, менә безнең хәзер ипиебез менә шушылай кипте. Менә шушы кипкән ипиләрне без хәзер банкага салабыз. Ул безгә бу банка өчен каядыр бер 5 кисәк кирәк булыр. Менә шушылай. Салабыз бер кашыктан артыграк менә шушылай шикәр комы. Салабыз йөзем. Һәм өстенә кайнар су куябыз. Һәм шушы квасыбызны без инде әзер булу өчен бүлмә температурасында калдырабыз каядыр бер тәүлеккә. Бер тәүлектән соң ул әзер була һәм аны эчә башларга мөмкин була уже.